Бүгінгі күндә районда 31 буа бар. Соңгы елларда гидротехник құрылмаларны төзүләндерүгә зур игътибар бирелә. Байык, Яңаусы, Иске Вәрәш авылларында буалар төзелде. Барлыгы 28 буада капиталь ремонт үткәрелде. Шул рәвешле ел сайын 2-3 буа төзүләндерелә. 70нче еллар ахырында төзелгән Ольгина буасы райондагы иң зур ясалма сулыкларының берсе. Биредә су элеккеге дәрәҗәсеннән 2,5 метрга күтәрелгән. Буаның су өслеге көзгесе 43 гектар тәшкил итә. Төзүләндерү эшләреннән соң буаның су сыйдырышлылыгы тагын да артып 1 миллион кубометрдан артып китәргә тиеш дип исәпләнә. Без барганда Мелиорация Мөслим предприятиесе җәмгыяте төзүчеләре буаның су ташлагычына бетон җыю эшләрен башкара иде. Гомумән, быел Ольгина буасында республика бюджеты хисабына 4,5 миллион сумлык капиталь ремонт эшләре үткәрү каралган. Ольгина буасында противопаводкыга каршы буада 4,5 миллион эш планлаштырылган. Бүгенге көндә бетон салу эшләре белән мәшгуль. Үзебезнең оешманың көче белән һәм Муса җегетләре краны бетоннары белән башкарылып дәвам итә. Киләсе елга тагын да күләмле эшләр планлаштырыла. Метрей һәм Яңаусы басуларында 628 гектар мәйдан биләүче сугару системасы төзеләчәк. Моның өчен федераль бюджеттан 90 миллион сум финанс бүленгән. Дәлише бу каралган 3 елга Ольгина буасы 90 миллионлык эш планлаштырылган монда. Полный капитальный ремонт. Илы алына лайы дәлише монда басуларга араша имей басулар ясала. Оешма бүген Секия буасында да төзүләндерү эшләре алып бара. Узган ел 6 миллион сумлык эш башкарган булсалар, быел 10 миллион сумлык төзүләндерү эшләре көтелә. Шул кадәр күләмле эшләрне башкару өчен оешманың матди техник базасы да куәтле, эшчеләре дә җитәрлек. Кайсы гына хезмәтчән турында сорасаң да, җитәкчелектән универсал дигән бәяләмә ишетәсең. Фаяз Сөләйманов 7 дистәсен тутырса да, яраткан эшеннән аерылмый әнә. Техника белән җиреше белән шөгыльләнә, планировка җиреше инде кирәк икән. Малайларга да булсам көрәк белән дә. Мелиорация Мөслим предприятиесе җәмгыяте федераль бюджет хисабына роща басуларындагы сазлы урыннарны киптерү эшләрендә башлаган. Анда 300 гектар мәйданда 16 километр озынлыкта турба салалар. Әлфинур Нуманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе.